Зейнединова Наиля Сабировна хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы сеңлегез Гүзәлия, тормыш иптәше Ринат, Самарда яшәүче уллары Раил, тормыш иптәше Римма, балалары Элиночка, Лияночка, Ульяновскида яшәүче уллары Илнар, тормыш иптәше Алина, балалары Алмазик һәм янәшәләрендә яшәүче уллары Ленар язганнар. Бер йодрыкка барлык бармак тыгыз килеш ничек теркәлсә, без дә әти-әнинең кадерле балалары булып бердәм үстек. Язмыш безгә бер үк авылга кияүгә чыгарга да язган булган. Инде без аның белән 35 ел Мәккәдә гомер йомгагын сүтәбез. 3 баламның да ул якын кешеләре. Чөнки бала чактан ук ул миңа аларны тәрбияләргә ярдәм итте. Әле дә балаларым кунакка кайткан арада аны күрмичә китмиләр. Ә кечкенә Ленарым бик шатлана шунда апасы булганга. Жизни белән аларның бергә матур яшәүләренә 45 ел була. Иң якын, иң сабыр, иң дә йомшак күңелле бер туганым бүген 70 яшьлек юбилеен каршылый. Әллә кыш фасылында тугангамы, аның ичке күңеле дә аппак, ару, йөрәге җылы, рухы нык һәм көчле булды. Безнең бала оныкларыбызны ул үзенекеләр сыман бик якын күрә. Һәр берсе өчен ут йотып, алар белән бергә шатланып, бергә кайгыларын кичерә. Бала оныкларыбыз да аны үз итеп яраталар. Аны котларга керешер алдыннан башлап бар булуы өчен, безне берләштерә алырлык ягымлы кардәш булганы өчен рәхмәт укыйбыз. Язмыш кешене төрлечә сыный. Безнең якыныбыз, Аллага шөкер, бар сынауларында лаеклы киләш үтеп бара. Бергәненә шөкер кылып, югына уфтанмый матур гомер кичерә. Сиңа якыныбыз юбилееңдә берне генә телисе килә. Ул да булса саулык, исәнлек, озын гыйбадәтле гомер телибез. Һәр вакыт сиңа ярдәмгә килерлек, авыр чагыңда терәк булырлык якыннарың барын онытма. Без сине барыбыз да бик кадерләп кенә яшибез. Атасы һәр таңың улы сөенешләр, ятасы һәр төнең җаныңа тынычлык алып килсен. Синең холкың күпләргә үрнәк, ягымлы елмаюың йөзеңне ташламасын. Бер нинди бәла хазалар да яшәгән җиреңнең капкасын тапмасын. Булдыра алган кадәр бәхетле бул. Нинәсебен һәммәсен дә сиңа татырга акыллыбыз. Бер туган кардәш җанлылар гел бәхетле булалар. Әгәр дә бу тормыш буйлап бердәм булып торалар. Шөкер Алла, без дә тату, тыйнак булып яшибез. Бәйрәмнәрне бергә үтеп, эшләрен дә эшлибез. Кайгы килсә уртаклашып, җиргә аны салабыз. Һәр вакытта туган исемен шөкер яклап калабыз. Бүген кадерле апабыз юбилеен каршылый. 70 яше тулды аның. Килдек бәйрәм аркылы. Котлы булсын юбилеең, бәхетең артып торсын. Уңышларың тау-тау булып көн сайын калкып торсын. Хөрмәтле Наиля Сабировна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bire Xuday sınar üçün, kaygılarını biredir uşudar üçün. Tatısınlar deyip birdemliknin küçün, tuğanlarını birgendir uşunun üçün. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin, yürek avur sözler işte düşünmesin. Para meşe aralarını hiç gizmesin, Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin. Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar, bir atanın bir ananın balaları. Birden bulik tatulukta birge yaşik, sığınmasın tuğanlıkның araları. Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin, yürek avur sözler işte düşünmesin. Para meşe aralarını hiç gizmesin, Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin.
kaygılarını, şatlыкны da тик bölüşke şol bit tatlı. Alıştıra almay, yaktı bu dünyada, bir kimde ol tuğan degen büyük zatmız. Tuğanlıkның hislerine tapı düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Para meşe aralarını hiç kesmesin, gönül soğanarlık aşı jillere ismesin. Tuğanlıkның hislerine